Безнең сәламәтлек саклау системага әзерләнергә кирәк. Хәзерге вакытта без костюмнарны әзерлибез. Сәламәтлек саклау министры урынбасары әнә шундый шомлы мәгълүмат җиткерә. Хәзер чит илләрдә коронавирус белән авыручылар арта. Дөрес, бүгенге вазгыять белән бәйле рәвештә илнең чикләрендәге чикләүләр чирне бераз тоткарларга мөмкин. Шулай да май ахыры, июнь башларында ковидның 6-нчы дулкыны Россиягә дә килеп җитәчәк диләр. Даруларны әзерлибез. Һәр госпиталь әзер ашырга бер 3 көн эчендә кирәк булса. Хәзер ковид йоктыручылар кимүгә барса да табиблар борчуда, чөнки вакцина сатучылар юк диярлек. Татарстанда 400 мең кеше ревакцинация ясатмаган. Ә бит нәкъ менә прививкасыз кешеләр ковидны авыр кичерә. Савыкта инде дигәндә дә организмда чирнең тискәре йогынсы сизелә башлый. Коронавирус барыннан да бигрәк хәтерне начарайта, хәлне ала диләр. Бик күп кешеләр, кем бездә уртача яшьләрдә, алар депрессия белән хәзер йөриләр, алар кайфы аларның юк, физик активность аларның бик яхшы түгел. Вакцина ул бик яхшы дару. Ковид белән чирләүчеләр өчен сырхауханәләрдә, шифаханәләрдә тернәкләндерү курслары гамәлдә. Сер түгел, бүгенге көндә битлекләргә игътибар кимеде. Дөрес, бүгенге таләпләр буенча саф һавада, урамда булганда битлексез дә йөрергә мөмкин. Тик шулай да табиблар тынычланырга әле иртәрәк ди, чөнки коронавирус җиңел генә артка чигенми торган чир булуын берничә тапкыр исбатлады. Шуңа күрә кешеләр күп йөри торган урыннарда, җәмәгать транспортына утырганда һәм метрога төшкәндә битлектән булуын хәерлерәк. На сегодня все-таки масочный режим необходимо соблюдать. Битлек киюне гамәлдән чыгару турында әле сүз дә юк ди Любовь Авдонина. Җәмәгать урыннарында рейдлар даими оештырылып тора. Очень плохо, что не Халыкның битлек киюгә битараф булуы борчый әлбәттә. Бу мәсьәләгә җаваплы карарга киңәш итәбез. Беренче чиратта җәмәгать урыннарында. Коронавирус йоктыручылар арасында нигездә омикрон ачыклана. Россиядә аңакшаш стелс түрендә бар. Мәктәпләрдә барлык сыйныфларда гадәти режимда укый. Тиздән балаларның җәйге лагерь сезоны ачыла. Монда да табиблар уяу булырга ди. Это ношение масок персоналом пищеблока. Быел балалар лагерьларында туклану бүлегендәге хезмәткәрләр битлек киеп йөрергә тиеш. Даими рәвештә табиб кизү торачак. Иминлек максатыннан лагерьларда ата-аналар көне үткәрелми. Хәзер республикада үлемсез полк акциясына әзерләнәләр. Анда ковидка каршы нинди чаралар күреләчәк тиздән билгеле була. Хәзергә шунысы мәгълүм, акциягә килүчеләр барсы да битлектән булырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.